Hayırlı сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тугры тамашачылары, эфирда янәдән мин Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Хөрмәтле минем дусларым, бүген мин сезгә аеруча чәчәкле сәламнәр һәм шундый ук якты хисле энергетика юллыйм. Ни өчен дип сорарсыз? Чөнки без бүген нәкъ күпләрендә аны чәчәкләр патшасы дип атаган чәчәкләр турында, иң матур мәхәббәт хисләре турында җырлар иҗат иткән һәм аларны бөтен тәне, бөтен күзәнәге белән тамашачыларга җиткерә белгән автор, башкаручы, танылган популяр Илнат Фархуллинның концертында кунакта без дуслар. Шуның өчен бүген без сезгә бик кызу, бик үзенчәлекле, бик матур репортажны эшләргә керештек. Киттек бергәләп дусларым. Нәкъ үзе сезнең каршыгызда безнең сагынып көтеп алган кунагыбыз Илнат Фархуллин дуслар. Менә шулай дип, хәтта мин сәхнәдә синең концертыңны алып баручысы итеп тә тойдым, әйме? Шундый күтәренке кәеф белән килдек сиңа эшләргә. Сәлам, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр. Мин үзем дә күтәренке кәеф белән килдем. Шуңа күрә бер көн алдан килеп йокладым, йокы туйдым. Кичә сәгать 8-дә яткан идем. Бүген иртәнге 8-дә тордым. Бу минем өчен бик көтеп алган концерт. Казанда булып үткән инде. Менә Уфада ниһаять беренче үземнең сольный концертым белән. Мин бик бәхетле. Biz de бәхетле, biz de нык шатбыз. Синең ниһаять Уфада үзеңнең сольный концертыңны оештырырга ният итеп килүеңә. Моның белән без сине котлыйбыз һәм инде бүгенге концертны алдан әйтеп куям. Яхшы итеп шундый саф, яхшы энергетикаң белән әйме уңышлы итеп башкарып чыгара Ходай Тәгаләгә насыйп итсен. Без сер итеп кенә тапшыруын дәвам итәбез дуслар. Исегезгә төшерәм, Илнат Фархуллинда кунакта без бүген. Беләсезме, мин бүген сер итеп кенә тапшыруын төшереп кенә каласым килми. Мин бүген шушында булачак сәхнәдәге бөтен кызу күренешләрне, Илнатның иң матур чыгышларын бер сүз белән әйткәндә концертында төшерергә булдым әле дуслар. Әйе, мин бүген ике эштә. Шуның өчен сез миңа көчәр теләп торыгыз. Ә мин сезгә яхшы энергетиканы һәрдаим бүләк итәм. Ярыймы? Сөйләштек. Киттек дуслар. Соңлама урнаттыгыз икшәме? Марсель, әйтәл, пожалуйста, место соңлама яңа җырлар. Соңлама первый был отделениега. Соңлама койса кем гаепле? Ялган мәхәббәт чыгып китә. Ялган мәхәббәт оска чыгып китә соңлама урны. Илнат, без инде сине Солянка концертларында тиз генә сәхнә артында тотып алып, әйме тиз генә кыскача гына сораулар биреп ала идек. Әмма дә ләкин мин уйлыйм, сер итеп кенә тапшыруың тамашачыларына кызыклыдыр. Син Татарстанныкы, кайсы районнан, кайсы авылдан, кайларда укыдың? Менә кыскача гына башта без шуны сөйләп китик әле. Кыскача гына мин тумышым белән байлар сабасыннан Мамалай дигән бәләкәй генә авыл бар. Бәләкәй бик матур. Без гаиләдә 5 малай. 2007 елда Казанга киттем укырга дип, һәм инде шунда төпләнеп калдым. Һәм синең уку тарихыңда, әле синең интервьюларын укыганда мин кызыклы итеп шундый үзем дә күлеп укыдым. Уку тарихыңда бик кызык бугай синең, әйме? Уку тарихымда бик кызык. Мин үзем укыдым, үзем филармониядә эшләдем. Шулай экзаменнарны бирдем, зачетларны яптым. Заграничный гастрольләр бик күп иде безнең. Мин филармониядә эшләдем. Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә 5 ел, 18 яшьтән. Искиткеч. Бию белән дә шөгыльләнгән булгансың шикелле. Профессиональ рәвештә булдым. Бу ничек булды? Әйе, дәүләт ансамблендә булай гына алмыйлар инде. Анда 16 кеше бар тик. Син 16 кеше три в одном эшләргә тиеш. Җырларга да, инструментта да уйнарга һәм инде биргә дигән профессиональ дәрәҗәдә. Аннан соң биюче булып дәүләт ансамблендә эшләдем. Башка ансамбльдә 1 ел. Һәм шулай минем барда көнне бүген мин монда басып торам. Үземнең коллектив белән, үземнең команда белән. Җырлаганыңны, биегәнеңне алдан без күреп киттек алдагы концертларда, шулай ук Солянкада кабатлап үтәм. Кайсы инструментларда бүгенге көндә уйныйсың? Мин почти бөтен инструментларда уйныйм дип әйтә алмыйм мин. Шырдым бардан. Әзәстегендә дә әзмәс, биюче дә мин әзмәс, җырчы да әзмәс, җырлар да язам әзмәс. Гомумән инструментта да әзмәс. Илнат, беренче җырың
Кайчан һәм кайда иҗат ителде? Әлеге сорауга мин җавап бирә алмыйм. Күпмедән теләсәм дәгән. Чөнки нормальный җирдә иҗат ителмәде. Тургайлар дигән җыр, әлеге җырны бүген башкарачакмын. Бүген репертуарда 25 җыр булачак, барысы да үзем язылган җырлар. Искиткеч. 25-і дә үзең сүзен дә язган, көен дә язган. Кайберсен сүзләрен дә, көен бөтенсенкедә инде. Һәм әйтеп китергә кирәк инде. Илнат инде ул башка автор башкаручылардан нәрсәсе белән аерылып тора. Ул чәчәкләр турында күп җырлар иҗат итә. Һәм менә үземнең дә шәхсән күңелемә шул хәтлек син якынсың. Анда сары розалар, анда сиреннәр. Ой, искиткеч. Әйе. Леш шулап киттек әле, сары розалар, сиреннәр тагын. Акшамыр чәчкәсе яшьлек язым дип бирделәр инде. Яңадан шушы әлегә эшәү, мине эстрада инде чәчкәләр патшасы дип, мин үзем теләп язмыйм, шулай килеп чыкты. Һәм аның һәрберсеннән халык тарафыннан бик яхшы кабул ителде. Яңадан 2 җырым бар чәчәкләр турында, әле чыгармаган. Ансын әзрәк соңрак инде бераз халык тынычлансын, артистлар да тынычлансын, әзрәк бу чәчәкләрне онытыйк. Яңа чәчәкләр турында җырларыбыз киләчәктә. Алла берсен. Ой, искиткеч рәхәт дуслар. Кырыемда тире баян моңнары. Илнатның иң хит җырының көен уйнылар бит әле. Һәм карап китегез инде матур шундый яшь шибәр баянчы егет янәшәсендә утыра әле. Роза Хәйруллина ләззәтләнеп. Сезнең туктасы да килми хәтта ки. Үзегезнең дә туктыйсы килми. Исемегез ничек була? Якынрак танышып китик әле. Исемем Рүзәл була. Рүзәл Зиятин. Рүзәл Зиятинов. Илнат белән ничә ел бергә эшлисез инде? Илнат белән күптәннән таныш. Безнең менә Илнат белән бергә эшли башлаганга беренче генә ел, беренче сезон безнең. Нәрсәсе иң авыры Илнат белән эшләүдә? Дөресен әйтәм, бер авырлык та юк, Аллага шөкер, бер-беребезне аңлыйбыз. Бер сүздән дип әйтерлек була, шуңа күрә бер авырлыгы юк, Аллага шөкер. Все нормально? Все нормально. Ага, атыгыны акча яклап әйбәт түләмисең? Андагын бик әйбәт. Бер дә бижа әйтми. Әйткән бәясен түләп бара. Мин әйткән бәяне. Илнат Фархуллинның командасы белән танышуны дәвам итәбез, дуслар. Һәм сезнең каршыгызда концертның тавыш буенча бөтен җаваплы мизгелләрен үз өстенә алган Фәнис басып тора. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез эшегезне яратып башкарасызмы? Әлбәттә, инде хәзер күп еллар буе шушы өлкәдә эшлибез, бик яратып башкарабыз безнең эшебезне. Мөмкинме мине менә нык кызыксындыра бер сорау, әйме шул тавыш операторларына кагылышлы. Сезгә бирсәм ярыймы? Менә артистлар чыгышларын башкарганда сәхнәдә, алар менә 1 секунд дәврендә тамашачы да сизергә тиеш түгел, ләкин звук операторда ул хәрәкәтен, аның сигналын дип әйтгәндә, сизеп калырга тиеш. Мәсәлән, алар былай күрсәтәләр, я булмаса былай итеп ничек күрсәтәләр. Ә сез ул вакытта аппаратка карап утырасыз, ди, мәсәлән, звук операторы. Аңламадыгыз ди артистның нәрсә әйтергә теләгәнен. Менә шундый вакытлар, шундый ситуацияларга эләккәнегез булдымы сезнең? Булгалады, конечно, булгалады. Андый чакта, күп очракта без артистның күзенә карап торабыз. Ә менә үзегезнең шәхсән Илнатның репертуарыннан яраткан җыр бармы? Кушылып җырлап утырасыз, үзегез аппаратта утырасыз, үзегез кушылып җырлыйсыз. Нинди җыр ул? Энкейне бәрен дип аталган җыр. Сүзләрен беләсезме? Беләбез. Әйдә җырлап күрсәтегез бераз гына. Юк инде. Юк инде, концертта җырлыйбыз, Алла бирсен.
Менә шундый матур позитивлы кыннар белән, көчле, яхшы, энергетикалы киемнәр, җырлар белән Илнат Фархуллина концерты башланып китте, дуслар. Әйтергә кирәк, тамашачылар матур җылы алкышлар белән каршы алдылар. Бу бик мөһим. Уңышлар сиңа, Илнат. Кыздырабыз бүген. Әйе, нәкъ без әле яшәп туймаган. Илнат, кайчан сиңа менә мин хәзер артист, үземнең концертларымны оештыра алам, тамашачыларны җыя алам дигән шундый ышанычлы карар кабул итү мизгеле кайчан булды? Мин сольный проектка кадәр төркемдә эшләдем бит инде 7 елга якын. Һәм башланды афет, бер елга без ябылып тордык бит инде. Бөтенесе минем бер вакытта килеп эләкте һәм мин үземә максат куйган идем. Илнат, әгәр дә син ел ярым эчендә үзеңнең сольный концертларың белән чыкмыйсың икән районнарга, шәһәрләргә, син артист эшен туктатачакмын. Җырлар гына язачакмын бары тик башка артистларга дип үземә максат куйдым. Һәм түгел, мин әйткәч тәген түгел ел ярымда, ноябрь аеннан бу ел менә булды минем ел ярым. Мин үземнең беренче концертларым белән чыктым. Һәм апрельдә менә Татарстанда инде без әйләнгән идек. Иҗат синең төп шөгылеңме тормышта? Әйе, бүген көндә ул минем төп шөгылем. Башка проектларда менә эшләп киләбез дуслар белән. Бүгенгә әле бу минем төп шөгылем. Шулай булып калачак та, гомер буе алда берсәм, бу минем иң яратып эшли торган эшем. Җырларын ишетә, тыңлыйбыз, бийбез. Шуңа концерт бик охшый, рәхмәт зур итеп. Концерт бик охшый, бик канәгать без бу концертка килгәнгә. Аңарга уңышлар телибез, яратып рәхәтләнеп, матур итеп җырлап, кушылып, биеп концерт карыйбыз, рәхмәт. Прям вообще, вот на одной волне, песня, музыка, вообще, и он так себя свободно чувствует на сцене, очень радует. Прям вообще, мы не зря пошли, песни слушаем, но прям очень нравится, прям восхищаемся. Шул беренче концертына карамастан, бик әйбәт матур итеп алып бара концертны, прямо от души дип әйтергә можно. Иҗат кешеләре алар бераз гына сәеррәк була диләр. Моны без үзебез дә, мин менә үзем дә шәхсән иҗат кешесе буларак үзем турында да әйтәләр. Син менә үзеңне шулай дип әйтәләсең һәм ул ягың синең нәрсәдә чагыла? Сәеррәк дип, мин килешәм әлеге сүз белән. Кайсы вакытта чагыла, сәхнәдә бәлкем чагыладыр. Мин әйтәр бит, русча әйтсәк, кайфка кирип китәм әйме. Мин онытып җибәрәм. Минем һәрбер эшләгән движение ул алдан өйрәнеп куйган движениелар түгел. Һәм ничек күңел теле, менә шулай мин хәрәкәтләнәм. Һәм кайсыдыр тамашач тарафыннан кемгәдер сәеррәк булып тоелырга мөмкин. Миңа әнинең сеңлесе дә әйтә, улым ятып кына җырлыйсың калды бит инде дип. Мин берничә тә алмыйм. Мин әгәр дә киртәләр куясың икән, сәнгать кешесенә киртәләр куярга ярамый. Киртә куясың икән, син уйлашаксың, булай ярамый бит әле, булай селкенергә. Һәм ул энергетика халыкка барып җитми, кирәкле энергетика. Шуңа күрә сәеррәкларым бар.
дуслар. Әбиеме мөмкин түгел. Менә сез карагыз әле, менә бу синтезатор артында басып торган музыкант кагына. Анардагы энергетика. Ул һәрбер клавишына баскан сайын үзенә мин әйтерем меңләгән килограмм адреналин алып уйныймыз соң әле инде. Минем дә хәтта аңа карап музыка инструментта уйныйсым килә башлады дуслар. Аның кебегрәк сезгә күрсәтергә тырышам дуслар. Ничек бүген бийсезме? Илнат белән бергә. Биебез. Ду китереп. Ошыймы? Ошый, нык ошый. Беренче тапкыр килдек аның концертына. Моңа кадәр ВКонтакте, Инстаграмда гына күргән бар. Но вот ишеткәчтен дә концерты була дигәчтен сразу кызларны подбила на это и сразу килергә булдык. Илнатка көтеп алынган безнең яшь артистыбыз Казандан көтеп алынган. Куанып көлеп мин Учаладан килдем. Бийдек концертта шуңа да иссе. Мистикамнан башлап килдек. Нан башлап килдек концерт өчен именно мына Илнат Фархуллинның концертына. Ошыймы? О, вообще нык. Үзенең сәхнәдә тутулары, аның җырлаулары, үзенең җырларын тем более җырлый. Devam edemizmi yok mu? Siz nerede oturdunuz? Oğul yaşları, siz oğula koytmuyorsunuz что ли хотя? Надо поддержать другие, сіздікілер көреді оғылдағылар. Біздің старшылар бей көресің әлі көйді. Егітлер, еткен болырлар әзірек, ұрланған болырлар. Что-то оғыл яшыларына әзірек болды, аплодисмент дейді, қойтап зектер все жыл. Тере тавышка бөтен менә көчеңне салып син чыгышларыңны бии башкарасың инде. Ул шул хәтлек менә энергетиканы яхшы итеп халыкка тапшыра синең шушылынды итеп башкара белүң чыгышларың. Мин әфәрин генә дип әйтәм. Гомумән тәнкыйть дип менә апаң да әйтте дисең бит инде әйме? Туганың тәнкыйтькә ничек карыйсың? Язалармы? Нәрсәләр язалар? Һәм ничек кабул итәсең тәнкыйтьне? Тәнкыйтькә минем сирәк тәнкыйтьләр. Шулай да бар. Мин кабул итәм үземчә һәм үзем ничек теләм, шулай эшләячәкмен. Алдагы көннә дә әйтәм, сәнгать кешесенә киртә куйсаң, ул шын үзе теләгән кеше була алмай. Ул артист кеше үзен башка төрле күрергә мөмкин. Тәнкыйтьли башлар икән яндагылар. Ул инде спат төшергә мөмкин творчество ягыннан дип әйтәм. Шуңа күрә тәнкыйтькә яхшы карыйм. Тәнкыйтьләгез, мин үземчә эшләрмен. Torangayla, jarala, yaşide yola kırılar, gelsizine sana, kötüler yazsaya, yeşilşen yamala. Torangayla, ses yalığa şitmege. Hörmətli dostlar, seyretip kənə tapşırığı özünün işin İlnat Farxullinның konsertində davam etdi. Әлегісі вакытта сәхнәдә артистыбыз нәq birinci тапкыр иҗат иткән Тургайлар җырын башкара. Искиткеч мәгънәле, искиткеч романтик җыр. Бик яраткан җырым Илнат Фархуллин. Янәдән матур чәчәкләр турындагы сары розалар турындагы җырын башкара дуслар. Әлбәттә монда биемеше мөмкин түгел дуслар.
Менә шулай менә алкышларын туктатмыйчы. Рәхәтләнеп бии. Эшлисе килә. Илнат Фәрхуллин. Дуслар, кыздыра бүген Уфаны. Ох, биедә җырларда караңыз әле. Һәрбер тамашачы өчен күңелдән я кулчаба, я бии, я хисәнеп тыңлый. Афәрин Илнат! Мындай жігітлер ол 100-ге бір генә туа. Менә мен әле шуны қарап тұрғаннан соң бір-екі шиғыр юллары да бар мында. Жер yüzінде мындай жігітлер бит туа жерге 100 елға бір генә. Шуңа күрә гармон моңнарыннан тыңлап қарайым әле бір генә. Әзірек, сізнің кебек уй-хисләргә әле биреләм. Жырлап тұрған бүгін күн бит ул. Жыр моңнарны гармон телләренә салып үздіріп бір ойнай тұрған күн бит ул. Бик матур концерт, бірінші мәртәбә Уфада ул бездә, конечно. Нәрсә әйтергә дә белмим инде. Менә такой энергичный, такой харизматичный, молодой. Вот все будущее в нем, думаю. Спасибо. Бик энергичный, да, мощный, шундай энергия отдает. Алла бирса тагы киләбез. Көтәбез. Шул хатым энергия аңардан бiyot прямо. Матур концерт, нык ошой безгә. Мирхат Гайсин үзе Илнат Фәрхуллинның концертында. Мирхат, ни өчен килдең? Хөрмәт итепме? Җырлар тыңларга үзең сөйләп кит әле. Хөрмәт итеп, хәлләрен белеп китәргә килдем. Илнатны хөрмәт итәм. Хәмендә монда Марсель достында гитарист монда барсын хәлләрен белеп поддержать итәргә дип килдем. Менә Әминә кызым белән биюдән чыктык та тиз генә шаптык монда. Шуңа бөтен эшләрне ташлап, бизәлеп тә тормадык. Кайсы җыры Илнатны сине айрыша кыздыра? Роза. Әлбәттә син мин Роза Хәйруллины интервью алганга шулай дип әйтәсеңдер инде. Әйе, шуңа да җырда гомумән Роза ва. Шундый җитди костюмнар кигән булды башта Илнат. Миңа калса синең стилең менә шушысы якын. Менә хәбим. Менә хәрәкәтләнеп биргә була. Костюм менә нитә, мин үземдә чувствую. Энергетиканы до конца биреп бетермим. Мине кыса нидер кертә костюм. Сиңа иреклек, иркенлек кирәк. Иркен кирәк әйе. Менә моның белән теләсә нәрсә эшли алам. Гомумән Илнат Фәрхуллинга иҗат итәргә нәрсә илһам бирә, нәрсә көч бирә? Миңа проблемалар, тормышта проблемалар илһам бирә. Чынлап әйтәм. Сынаулар. Ниндир мәсьәләләр? Әйе, әгәр дә Ходай Тәгалә миңа сынау бирә икән, минем нидә булса, кайгы булмаса инде, кайгы дип әйтергә ярамый, мәшәкать дип әйтим, борчылу, бик нык борчылулар. Минем җырлар күп языла. Минем җырлар языла яз көне, табигать уяна, күңел уяна. Бер ялгансыз сөйләм, минем кырымда яхшы кешеләр икән, мине алар илһамландыра. Шундыр үсә. Кешеләрдә иң хөрмәт иткән инде сыйфатлар. Әйтер бит, человек слова.
Жауаплы кешеләр димәк. Жауаплы кешеләр һәм ялганны кичерә алмыйм. Син тормышта да шундый кызу эмоциональ кешедер дип уйлыйм мин. Үзең турында ничек халкыңа тасвирлар идең? Әйдәс фрукты белән. Грейпфрут. Ул әше дә, ашсы да килә ана. Ул интересный да, әйме? Ничектер? Ул яркий да. Тәмле дә, әше дә. Кайыр вакыт шулай бит. Мин үземне грейпфрут дип әйтерим. Әши була. Илнат кай вакытта әши була? Нинди хәлләр әши итә икән аны? Әгәр дә кеше сүзендә тормый икән, килгән вакытка килмәй икән яисә хәбәргә чыкмый икән. Пунктуальлык яратасың. Мин үзем Айдар Файз Рахмановтан килгән әйбер инде. Мин әйтәр икән, сәгать 8-дә булырга, мин 8:20 минутта шул урында булам. Мин көтәм, ярты сәгать 40-45 минут. Әгәр дә мине кеше көтә икән, 5 минут булса 3 минут, мин үземне кичерә алмыйм. Мин көне буе шуны уйлап йөргән магым. Менә ул бит инде мелочь дип әйтеп булмый аны. Ул бит син димәк эшкә бик серьезно карамыйсың. Әлеге кешегә син серьезно карамыйсың, җитди карамыйсың дигәнне аңлата. Шуңа күрә әлеге әйберне, барлык кешеләрдә юк инде ул. Шулай да мин лучше көтәм. Йөзләрегез матурайып киткәнсезме? Җитди кызаргансыз гына. Ол суланғансыз. Ярты елға бір гитар тұттым. Фонарик қобзалар бит әлі. Шуңыр сесі келе. Әлігі жырны мен күйеу білен келеш үшін жазғаным. Тойда жырлана тұрған жыр. Өзім де яратқан жыр. Шуңыр акустический вариант бәлеке генем. Мәхәббәтімді күтіп яшәдік жадымы Ашандым хыялыма Ұшыратым ждеп барады Түшләрім жеп мен сені Сезгелейдім Меңнәр арасынан Өзілейдім Тағы да сине безнең тамашачылар белән якыннанрак таныштыру ниятеннән Илнат тагы да ачыклап китәсе килә. Син Казан шәһәрендә яшисең. Үзеңнең фатирың, өең бармы? Ул бит кызыклы безнең сәр итеп кенә тапшыру тамашачылар беләсең, ничек шундый сорауларга җавапларны көтеп утыралар. Фатир бар. Нинди машина? Шкода Октавия. Кайларда ял итәргә ярата икән Илнат? Студияда. Үзеңнең шәхсән студияң бар? Юк, мин студия, минем иҗат та ялда, бөтенсе бергәлегә. Бу елларга киләсе елларга ял турында уйлам, эшләргә кирәк. Яңа җырлар, иҗат өстендә, клиплар. Бер интервьюда шулай ук ишетеп калганым, минем тормыш ул тәүлек әйләнәсенә фитнес дип. Менә бер көнеңне үзеңнең безнең тамашачыларга сөйләп китәр. Нәрсәдән башлана ул? Нинди эшләр белән һәм ничек тәмамлана? Ничә сәгать ял итәсең син тәүлегенә? Иртән торырга тырышам, 7:00-дә һәм һәр көнгә инде мин атналык план төзим, һәр көнгә план төзим, бүген мин нәрсә эшләргә тиеш. Һәм көн сайын инде дә булса, бәләкәй генә кирпеч булса да куеп барырга тырышам, үз өстендә эшләргә тырышам, яхшырак күренер өчен. Чөнки әлегә бүгенге результат белән генә мин канәгать түгел. Эшләр әле бик күп, үз өстендә эшләргә кирәк. Һәм тамашачыларга тәкъдим итәм, үз өстендә эшләргә тиеш һәркем. Чөнки бу тормышта овыш булып яшәү генә ул мәгънәсезлек. Һәм яшәүнең тәме дә юк. Гомумән мәгънәсез тормыш һәм яшәү дип саныйм. Һәр көнне үзегездә нәрсә булса да эшләргә тырышыгыз, яңалык качырга. Мин шулай дип тәкъдим итәм, һәр кешенең үз эше әлбәттә. Син үз юлымны таптым, үз тамашачыларым таптым дип бүген ышаныч белән әйтә аласыңмы? Мин үз тамашачыларымны таптым дип әйтә алам. Яңадан бер тапкыр кабатлыйм, мин аның өстендә көн сайын эшлим. Һәм бу әле башы гына. Мәхәббәт хисләренә тулы, иң матур хит җырларын, һәм әйтергә кирәк, үзе иҗат иткән җырларын бүләк итә Илнат Фәрхуллин.
Ufa bugün bol kaprakatlanıp yol edi. Çünkü aytırga kerak tiri tovush, tiri şanlı muzika. Hamide inakның yürek türlerinden çıkan o'zi eshitgan jırları, mungları. Vah! Куда денег обосрали? Телевидение гасить. Хилмагас, пожалуйста. Бигас, пожалуйста. Мен ведь сіздің үшін тұрышам. Сіз думаете, мен өзім үшін басып тұрамын, что ли, мында? Привет, рахмет. Вкусные палочки. Рахмет айт анаңа. Манан Мароши. Все. Вы линию? Ой, давайте линияға басабыз. Стоп музыка. Стоп музыка. Hazır. Analarınız, atalarınız basınız, пожалуйста. Телевидение çüre, yılmayınız. Все. Ne atap. Hazır Rusya жырлар болашақ, танцевальный. Барыбыз да бейбіз, зал бейбіз, поддержим. Зор рахмет, келегізек. Зор рахмет. О-хо! О-хо! Yok, bu repetitsiya gana, нормально. Нормально. Kışkıraz mı tağın бар? Oh-ho! Oh-ho! Все, поехали! Давайте, балаларны поддерживаем! Балаларны! Танцуем все! Ручки выше, балаларны закрыты! Oh-ho! Oh-ho! Мое сердце тебе стучится! Oh-ho! Oh-ho! Это точно скоро случится! Oh-ho! Тыңлайбыз, яратабыз, и концерт бик яхшы, көчле, алкыш белән каршы алдык. Шәп концерт. Шуны нык итеп көттек. Тагы килсен безгә. Без нык шат булабыз. İlnat Varfolina konserti bir kızı motor ham iştirak etib davom etadi do'stlar. Haligisi vaqtda u sahnada legendar jırşimiz Fidan Abug'ofarovning bik motor kuchli jirin boshqara. İlnat, şundi mine seni quchoqlab, olqishlab qarshi olasi kelaymi? 3 saat davomida konsertdan o'zing olib borasan, o'zing beysan, o'zing jırlaysan, barsida tiri tovushqa, tiri muzika qurollari o'ynab tura. Barsida bir o'zing. Nishik kuch olasan sen? Qishik bildirasың meni? Ruscha aytmishli без воды. Кіші олып келерге яратмайм. Егер де бұл менің концерт екен, нәрсе халық малдаларға мақсус қонақ деп анда бұл деп менің фикірім бойынша ол бары тек уақыт өткөру хаминде мен өзімнің ішлеген ішімді көрсеттерге тиеш полностью от иді. Шоңа көре нәрсе мен іші білем, мен халыққа аны тапшырға тиеш. Халық бет мені қарай келе. Демек, сенде тұрышлық, үжетлік сыйфатлары бар. А бар ма сенде тәуәккәллік һәм қиюлық? Бардыр деп ойлаймын. Бірінші ретте қиюлық болмаса, эстрада болмай. Егер де сен ялқау екен, шолақ эстрадада яшап болмай. Har birisi чуть-чуть болса да бардыр енді, болмаса ешалай бит енді. Eskirtkich muhabbat turunda, parlar turunda jir yang'riyali Ilnatning bu jirning ma'nosida kuyini ishtaligini kirib ketib
Шундай матур хисләргә, шундай фикерләргә, шундай матур уйларга батасың, дуслар. Афәрин Илнат, сиңа тагы да дәртләнеп, калатланып, берсеннән-берсе шундай матур көчле җырлар иҗат итеп кенә телисе кала. Шундай рәхәт күңелгә бүген синең концертында. Афәрин. Илнат Фархуллинга уңыш дигәч, иң беренче нинди сүрәт күз алдына килә? Нинди вакыйга күз алдына килә? Уңышлы кеше. Ул минем аңлавымча, ул бик тырыш кеше. Шулай яңадан бер катлым үзесендә эшли торган кеше һәр көнне. Ул бит не значит, что син бай кеше ул, яисә аның башка әйберләре бик күп. Успешный кеше икән, уңышлы кеше икән, димәк ул тырыш кеше. Ул тегендә дә, монда да югалмый, ул барыбер тырышачак. Минем уйлавымча шулай, бәлкем мин хак түгелдер. Синең рухи дөньяның байлыгы сиңа мөһимрәкме, матди байлыкмы? Рухи әлбәттә. Нәрсә ул матди байлык, әгәр дә күңелеңдә тынычлык булмаса, әгәр дә син яисә бер нәрсәдә эшли алмасаң, матди байлык белән генә ләкай китеп булмый. Миңа беренче чиратта тамашачы һәм ул алкышлар. Ул без күпмедер дәрәҗәдә зависим инде тамашачыдан. Әгәр дә булмый икән, тамашачы юк икән, димәк без дөрес эшләмәйбез нәрсәдер. Яисә тагын да тырышырга кирәк. Тамашачыларның күңел түрләрендә шулай айрым урын алган җыр. Илнат Фархуллинның әнкәйләргә багышланган җыры. Көчле энергетикалы, бик тә матур җыр. Илнат, рәхмәт сиңа бу җырларың өчен чын күңелдән. Ассызыклап үтәсем килә. Әнкәйләр турында бүтән җырларда нидер моңсу киләргә язылса, монда көч тә бар, монда драйв та бар, монда мәгънә дә бар. Супер, Илнат. Илнат Фархуллин үзен 5 елдан соң ничек итеп күз алдына китерә икән? Монсы сер булып калса ярыймы? 5 елдан соң сез мине башка площадкага күришсез дип уйлыйм. Мин аны күз алдына китерәм. Стадион, стадион, анда меңләгән тамашачы, Илнатның тугры тамашачылары, аны яратып алкышлар. Менә бүген Уфада ничек тамашачылар карыйлар, искиткеч хисләр, искиткеч энергетика булды залда. Аны сүз белән әйтеп бетерерлек түгел. Шуңа күрә мин синең концертыңны чын күңелдән һәрбер тамашачы килеп күрсен дигән теләктә калам. Уңышлар сиңа, Илнат. Рәхмәт.
әле яшәп туймаган дигән җыры белән башлады һәм тәмамлады. Илнат Фархуллин үзенең беренче сольный концертын башкалабыз Уфада. Безнең нәрсә әйтәсе килә? Тукта әле, біз әле сине күреп туймадык, біз әле синең җырларыңны ишетеп туймадык, биеп туймадык. Илнат, син супер концерт, шундый шәп, мега позитив дулкында барды, дуслар. Тамашачыларның алкышлары, бүләкләр, аларның хисләрен сез үзегез күреп тордыгыз. Үз чиратыбызда без уңышлар телибез. Илнат, сиңа тагы да илһамланып, берсеннән-берсе матур истәлекле җырларың белән әле күп еллар меңләгән тамашачыңны сөендереп, куандырып яшә. Шушы мизгелләрдә, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары, мин сезгә саулык, сәламәтлек, матур хисләр, мәхәббәт, иман байлыгы теләп сау булашам. Киләсе матур очрашуларга тиклем сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз.